Исәнмесез, укучылар. Квадрат тамыр һәм арифметик квадрат тамыр темасына багышланган дәресебезнең практик өлешенә күчәбез. Беренче мисал. Теория өлешендә караган билгеләмәләрне кулланып, әлеге мисалларны чишәбез. Димәк, тамыр астында 0,100 ул безнең тискәре булмаган сан, димәк, аның мәгънәсе бар. Шундый сан эзлибез. Нинди санның квадраты 0,100-гә тигез? Ул 0,1. Икенче мисалны карыйбыз. 144 шулай ук шартларны канәгатьләндерә һәм нинди санның квадраты 144-гә тигез? 12-нең квадраты. 121-дән 16. Ул шулай ук тискәре булмаган сан, димәк, әлеге аңлатманың мәгънәсе бар. Димәк, нинди санның квадраты 121-дән 16-га тигез икән? 11-дән 4. Дүртенче мисалны шишер өчен әлеге катнаш санны башта аралаш вакланмага әйләндерик. Димәк, 9 5-ен 45, 45-кә 4-не кушкач 49. 9-дан 49 ул шулай ук тискәре булмаган сан, безнең очракта уңай сан. Димәк, нинди санның квадраты 9-дан 49-га тигез? 3-тән 7-нең. Яки 2,3-тән 1. Мисаллар шишуны дәвам итәбез. 5-нче мисалны шишер өчен әлеге тигезлектән кулланабыз, ләкин башта тикшерәбез. Әлеге тигезлек тамыр астында тискәре булмаган кыйммәт өчен дөрес. Чынлап та тамыр астында 4,12 сан. Ул безнең тискәре түгел. Тигезлек буенча 4,12-гә тигез була. Әлеге аңлатманың кыйммәте. 6-нчы мисалда тамыр астында -11. Димәк, әлеге аңлатманың мәгънәсе юк. Чөнки -11 ул тискәре сан. Билгеләмә буенча тамыр астында тискәре булмаган сан булырга тиеш. 7-нче мисалны карыйк. Әлеге аңлатманы дәрәҗәнең үзлекләрен кулланып, -1-нең квадраты һәм тамыр асты 11-нең квадраты дип тапкыр чыгыш рәвешендә язарга була. -1-нең квадраты 1-гә тигез, тамыр асты 11-нең квадраты 11-гә тигез. Димәк, әлеге аңлатманың кыйммәте 11-гә тигез. 8-нче мисалны карыйк. Димәк, -2-не тапкырлыйбыз тамыр асты 16-га. 16 тискәре булмаган сан, безнең очракта уңай сан. Нинди санның квадраты 16-га тигез? 4-нең. Димәк, тамыр асты 16 ул 4-гә тигез. -2-не 4-кә тапкырлагач, -8. Әлеге мисал Решу ОГЭ сайтыннан алынды. 8-нче тип мәсьәлә. Бу аңлатманың кыйммәтен табыр өчен дәрәҗәнең үзлегеннән кулланабыз. Димәк, 3-нең квадраты тапкырланган тамыр асты 2-нең квадраты. 3-нең квадраты 9-га тигез. Тамыр асты 2-нең квадраты 2 уңай сан. Димәк, без аны шушы тигезлекне куллана алабыз. 2-гә тигез. 9 2 18. Әлеге аңлатманың кыйммәтен таптык. Ул 18-гә тигез булды. Квадрат тамыр һәм арифметик квадрат тамыр темасына багышланган дәресебез тәмам. Алдагы онлайн дәресләрдә сезне көтеп калам. Сау булыгыз.